Салқын кыш башланды. Кыш безнең илдә янгыннарның арта торган чоры. Россиядә көн сайын 1300 тапкыр ут чыга һәм анда 20 кеше үлә. Игътибар, бу көн сайын. Саннарны илнең гадәттән тыш хәлләр министры Евгений Зиничев китерде. Тагын бер уйландырырлык мәгълүмат дөньяда янгыннарны анализлау үзәгеннән. Безнең ил пожарда үлүчеләр саны буенча планетада 2нче урынга чыккан. Татарстанда да янгыннарда үлем китем 15%-ка арткан. Хәзер аеруча куркыныч чор. Кеше йорт җылыту җиһазларын тоташтыра. Һәр вакытта да саклану чарасы күрелми. Күп очракта йорттагыларның гомерен менә шушындый гади җайланма саклап кала алыр иде. Ул 300 сум тора, 2 батарейка белән эшли, һава үзгәрешен сизсә, бик каты сызгыра башлый. Без аны туктатып куйык. Өйдәгеләр уянмаса, күршеләр ишетеп, кеше гомерен саклап калган 2 чирак турында билгеле Татарстанда. Бу әйберне каян алырга һәм үзеңне ничек сакларга Гөлназ Сайфетдинова бәян итәр. Вот, вон фундамент разобранный, вон, видите? Вот сфотографируйте. 82 яшьлек әби янгынның ничек чыкканын хәтерләми дә. Мунча ягып җибәрә дә, ятып тора. Инде мунча да, йортта юк. Үзе исән калуның сәбәбе өйдә янгын турында кисәтүче җиһаз урнаштырылган була. Я обратил внимание. Әлеге җиһазга игътибар иттем. Ул тавыш чыгарды, ишекне ачып җибәрүгә төтен бәрде. Янып үләрмен дип курыктым. Көч хәл белән капка янына барып җиттем һәм егылдым. Галина әбигә әлеге җиһазны узган ел ялгыз яшәүче өлкән кеше буларак президент программасы буенча куйган булганнар. В Зеландовском муниципальном районе в 2019 году 2019 елда президент программасы нигезендә Яшелүзән районында 1000-нән артык янгын турында кисәтүче җиһаз урнаштырылды. 2019 елда Татарстанда 5000-нән артык янгын чыккан, анда 115 кешенең гомере өзелә. Бу узган ел белән чагыштырганда 15%-ка күбрәк. Сонның артуы Аксубай, Әлмәт, Әтнә, Бөгелмә, Алабуга 17 районда күзәтелә. Гомумән быел кеше күпләп үлгән, 15 янгын була, аларда 36 гомер өзелгән. Бу саннар да арта. Мы прекрасно понимаем, что только янгын сөндерү техникасын яңартып, көчләрне арттырып кына янгын күрсәткечләрен киметеп булмасын яхшы аңлыйбыз. Ут чыгу очракларының 90% шәхси йортларга туры килүен исәпкә алып, нәкъ менә профилактикага, кисәтүгә өстенлек бирергә кирәк. Министр бу мәсьәләне президент алдында күтәрде. Янгын турында кисәтү җайланмасының өстенлекләре турында да соннар сөйли. Гади кулланылышта уңайлы, уртача бәясе 250 сум. Хәер, кеше гомерен ниндидер җайланма бәясе белән чагыштыру урынсыз да. Срабатывает при изменении структуры воздушной атмосферы. Әлеге җиһаз һава атмосферасы үзгәрүенә кычкыра башлый. Ул хәтта температурага да карамый. 2016 елдан президент программасы нигезендә мондый җиһазлар мохтаҗ кешеләргә бушлай куела. Беренче чиратта күп балалы гаиләләргә, сугыш һәм тыл ветераннары, инвалидлар, ялгыз яшәүче өлкән кешеләргә. Инде 20 мең йортта 75 мең җиһаз урнаштырылган. Надо, чтобы люди понимали, что это не просто какая-нибудь акция. Это вот жизненная потребность, чтобы сохранить там имущество и, самое главное, жизнь. Любой здоровый человек может ничего не сможет сделать, если вовремя не среагировать. Поэтому я считаю, что об этих возможностях, о том, что вот эту работу надо проводить, я и главам администрации обращаюсь немножко изменить свое отношение к этой теме. Янгын турында кисәтү җайланмалары быел республикада 67 кеше, шул исәптән 34 баланың гомерен саклап кала. Тавышын ишетеп, янгын торактан вакытында чыга алганнар. Кемдер үзе, кемнедер күршеләре коткара. Балалары өйдә калып, үзе бакчада эшләп йөргән. Әни дә йөгереп кереп 5 баласын янган йорттан алып чыга алган. Янгынны сүндермей, таралуын туктатмый, әмма кисәттә һәркем бу җайланманы үзе сатып алып урнаштыра ала. Дөрес, әлегә барлык кибетләрдән дә табып булмый, махсуслашканнарында гына. Авыл җирендә алар сатуда бөтенләй юк. Менә Биектаудагы авыл кибетләрдә азык-төлек, хуҗалык товарлары арасында янгын турында кисәтү җайланмасын күреп булмады. Не продаются. Без аны бер кайчан саткан да юк. Кеше сырасы алып кайткан булыр идек бәлки. Авылда хуҗалык товарлары сатуда махсуслашкан кибеттә дә юк мондый товар. Кеше сорамаган әйберне алып кайтмыйбыз диләр. Без аны район үзәгендә генә эзләп таптык. Больше мы работаем с организациями. Күбрәк оешмалар белән эшлибез. Алар сатып ала, төзелеш компанияләре, предприятиеләр, балалар бакчалары, мәктәпләр, үз торакларына сатып алучылар әзрәк. Президент катнашындагы киңәшмәдән соң республика буенча район җитәкчелеге халык җыеннарында бу мәсьәләне күтәрә башлады инде. Җирле эшмәкәрләргә уңайлы җайланманы алып кайтырга тәкъдим итәләр, халыкка сатып алып үзләренә урнаштырырга. Со всеми индивидуальными предпринимателями. Эшмәкәрләр белән сөйләшүләр алып барабыз, сату эшен җәелдергә тәкъдим итәбез. Район үзәгендә генә түгел, ерак авыл җирләренә дә барып җитсен ул җиһаз. Сатылсын, күз алдында булсын.
Бер айлык Әлмәт районының Түбән Мактама авылында янгын чыга. Үзегенә яшәгән хатын-кыз төнлә төтенне кисәтүче җиһаз тавышына уянып китә. Аш бүлмәсе ишеген ачып җибәрсә, дөрләп янган ут күрә. Шундук тәрәзәдән сикереп исән кала. Әлеге җиһазны ул үз акчасына алган була. Батарейка белән эшли, җайланма батарея утырганы үзе кисәтә. Әмма яңаны урнаштырырга да онытмаска кирәк. Бу очракта битарафлыкның бәясе кыйммәткә төшәргә мөмкин. Гөлназ Сафетдинова, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы.